Найла ханым, менә килен белән кайнана проблемасы бар бит инде. Алар бер-берсен яратып, матур, тату яшәсеннәр өчен нишләргә кирәк сезнеңчә? Иң беренче сабырлык белән шушы тормышны башлап җибәрергә тиешләр. Сабырлык булса, алар бер-берләрен аңларга өйрәнерләр. Икән проблемалар килеп чыга ниндидер. Аңлашылмый торган фикерләр туа, бер-берсенә якынайыр өчен бер-берсенә инде. Алар юлны таба алмыйлар. Ул вакытта монда инде хикмәт белән карарга кирәк. Кайнанага киленне менә читтән килгән кемнеңдер кызы дип түгел, менә үз кызы итеп кабул итәргә кирәк. Күп вакытта мин кайнаналарга сорау бирәм. Менә син киленгә шундый сүз әйтәсең, аңа әйтеп шундый карашың. Үз кызыңа ничегрәк син нинди мөнәсәбәттә? Ул әйтә, юк, үз кызыма икенче төрле мин. Аңа мин ярдәм итәм, аңа мин булышам. Мин сорагач, киленгә нишләп ярдәм итмисең, ник булышмыйсың? Киленне ник сине кыз булып кабул итмисең дигәч, ул инде уйга калган. Менә шулай килен кайнана тырышырга тиеш. Һәрберсе бер-берсенә юл табырга. Килен кешегә кайнананы чит хатын дип түгел, иреңнең дә әнкәсе дип түгел, үз әнкәң дип кабул итәргә кирәк. Аллаһ Раббы сиңа биргән икән әтиәни, алар сине тудырган, үстергән, менә үсеп җиткәч, Раббым тагын әтиәни бирә. Менә аларны үзеңнеке китереп кабул итәргә кирәк. Сезнең андый проблема булмадымы? Менә минем кайнатам гына исән сау иде ул вакыттан, мәрхүмна. Мин анарга кайткан саен әти, йомшак сүзем белән, һәр вакытта да елмаеп кына дәшә идем. Миңа ул әйтте. Менә ди, кызым дип инде ул дәшә иде, кызым ди. Хәтта икенче килендәшләр көнләшеп тә карый иделәр, нишләп ди безгә исемнәребез белән эндәшә ди, сиңа кызым әйтә ди. Шул вакытта мин инде һәр вакыт җавабым әзер, мин бит аңа әти дип әйтәм, әти дип эндәшәм дип. Ул әйтә, менә сине яратканга күрә ди, дөньядагы бөтен мишәрләрне мин яратам ди. Менә шулай яшәдек Аллаһның рәхмәте белән инде. Сез нинди кайнана булырсыз икән, аңа әзерләнәсезме? Теге артистлар рольгә әзерләнгән кебек. Артист буларак түгел, менә мин үземнең җанымны әзерлим. Чөнки миңа да бит инде кемдер кызын бирәчәк, безнең өйгә дә ул керәчәк. Алла бирсә. Иншалла, мин инде ул кыз баланы, кызым булмаса да, менә мин әзерләнәм, минем кызым булачак дип. Менә шундый әзерлекне корам.